Сәмс кадерле дуслар, Яшен Лайф. Прикиньте, миңа бүген нәрсә дип әйтәләр. То есть миңа бер кеше әйтте, меня одногруппница. Минем турыда колледжда первокурсницалар, первокурсницалар әйтәләр икән. Мин высокомерный дурак. Нет, оу, мин күренмим. Не просто высокомерный, а вот дурак. Высокомерный дурак. Мин высокомерный дурак. Дурак та түгел, высокомерный дурак. Сез мине күрәсезме? О, во, юк, мин андый түгел. Ну, мин дурак ансы, ну, высокомерный түгел. Мин һәрбер кеше белән сөйләшеп, һәрбер кеше белән бик тә искренне. Хәтта вот миңа ошамаган кешеләр дә була икән, вот просто сөйләшәсе килми. Мин даже ради приличия алар белән барам, сөйләшәм, сөйләшәсе килмәсә дә. И не надо говорить, что я высокомерный дурак. Утларча. Ладно, дуслар. Высокомерный дурак. Пока әйтә сезгә.